Hulu taqdim etdi. 20-chi televizion animatsiya ishlanmasi. Keldi, o'tirdi, ko'rdi. Futurama. Yozuvchi avtori Matt Groening. Искиткеч әйеме? Бәлки, bu нәрсә? Мин безнең галәмнең симуляциясын ясадым. О, алайса бу турта. Мин һәр вакыт онытам, профессор. Без бу галәмдә бармы? Әйе, әлбәттә. Яхшы яңалыклар, җәмәгать. Бездә китерү бар. Ләкин башта санап чыгабыз. Лила, Монда. Фрай, Бар. Скрафи, Гермес, Монда, Бендер. Минем ялтыравыклы урта пиксельне тешлә. Эмми Күренеп тора. һәм калганнар. Ура! Мин төркемнең аталмаган әгъзасы. Бу гаҗәеп, профессор. Мондый кизәккә ничек ирештегез? Бу җиңел булмады. Бу чынбарлык дәрәҗәсенә ирешү өчен зур компьютер көчләре кирәк. Минем Симпутрон 100 электр чебен үтергечтән күбрәк энергия куллана. Искә төште. Миңа чебен үтергечен сүндерергә туры килде. Әзер. Ләкин узын борын исән әле. Нинди озын борын.